hayırlı kış Kreml. Allah'a şükür başlap жибердик. Әмма ләкин менә шушы көнгә дуслар без 15 ел буе әзерләндек. Ышанасызмы? Һәм без бүген монда. Рәхмәт сезгә. Безне яратып, безнең иҗатыгызга һәр вакыт тугры калып, шушы залларны тутырып, безне каршы алганыгыз өчен мең рәхмәт сезгә барчагызга. Әлбәттә, бүген 15 еллык юбилей, дуслар. Бер уйлап карасаң күп тә түгел. Икенче уйласаң әз дә түгел инде. Шуңа күрә бүген мин шушы юбилейбызны үземнең иң кадерле якын кешеләрем, дусларым, иң якын артистларым белән, сезнең белән бергә кадерле тамашачылар белән үткәрергә булдым. Безнеңчә, татарча, шушы Кремльне дер селкетеп, басып биеп алыйк әле, дуслар. Рәхәтләнеп. Мәскәүләрдә бер җырлап биеп алыйк әле, дуслар белән. Bas yanıma, dert girmesme canıma. Bir de şığı bir mi kendi vurma. Bir bas yanıma, bir kulağına kulağıma. Bir eylem hakkına. Basmasa eylemez, bir bulmasa iyi ki var. Basa bizning tatlar iyi ki tüyül işli var. Basa bizning tatlar iyi ki tüyül işli var. Вся Москва сегодня приветствует любимую, неповторимую, талантливую певицу на праздничном концерте в Государственном Кремлевском дворце, посвященном 15-летию творчества Гузель Уразовой. Бик зур рәхмәт чәчәкләрегез өчен, алкышларыгыз өчен. Анда җырлый башласаң, җырлап тыймаслык җырларыбыз күп, Аллага шөкер. Сез яраткан бер җырны җырлап китәсем килә, ул да булса минем иң кадерле кешеләребез безнең бу дөньяда, әтиләребез, әниләребезгә багышланган җырыбыз. Инде аны бик күп сораулар буенча без җырлыйбыз. Онытмагыз туган җирләрне, онытмагыз әти-әниләрне, әбиләрне, бабайларны, онытмагыз. Кышлар сыман аерылып китеп, онытмагыз туган якыларны, һәм үстергән ата-ананы.
biter balalar Sokmaklarga yağır akarlar Salkınayıp gider aralar Salkınayıp gider aralar Unutmağız bizine Tuğan yakna tuğan nigizne Nigizne bit sağına sizine Unutmağız bizine Yaşıra kaydığız balalar Yakın bu her şan aralar Unutmağız bizini Unutmağız bizini Tuğan negizlerini unutmağız Biz bulur biz sizge ilk zor terek Bizden sizge barış ul Nice yıllar ütse de balalar Yollar bir adi en yeşil Bala bulup her şan kalalar Bala bulup her şan kalalar Tuğan nigizine Nigizde bit sağına sizine Unutmağız bizine Yaşıra kaydığız balalar Yakın bu her şan aralar Unutmağız bizine Yaşıra kaydığız balalar Yakın bu her şan aralar Unutmağız bizini Unutmağız bizini Unutmağız Заслуженная артистка Республики Татарстан Гузель Уразова и маэстро Муса Малика. Бик зур рәхмәт сезгә, дуслар. Dostlar, alkışlarını Güzel'in özüne de yaudırıyıq, çünkü Güzel әле jırşı hem süygen xатын buludan tış 3 bala әнisi. Яратам сезне. Максим, ну а ты пока скажи, пожалуйста, нам всем, какая из песен Гузель нравится тебе? Ну, это очень Да. простой вопрос. Ромашка Лар. Понимаешь одно слово? Ну, понимаешь, понятно, что эта песня про цветы во множественном числе, потому что ромашка Лар. Дуслар, ну где ваши аплодисменты, Лар? Смотри, практически по-татарски заговорил сегодня. Отлично, вообще, чисто на татарском. Мне кажется, и в зале присутствуют люди, которые плохо разговаривают на татарском языке, либо плохо понимают, но все они любят и слушают песни Гузель Уразовой. Ее музыка, ее исполнение, ритмичный темп никого не оставит равнодушным. Һәм нәкъ менә хәзер Гүзәл үзенең җырлары белән кабаттан әлеге сәхнәне яндырыр. Дуслар, каршы алабыз сәхнәдә кабаттан Гүзәл Уразова. Сез минең белән җырларсыз, ди бу җырны, шулай бит?
Moskova o'zimiz shayda güzel do'stlar. Sahnede Qozon Büyü ansambli do'stlar, alqishlarni yetkazingizlar ularga. Oy quyoshim, nendey motor kalabishlar taqqan. Menimda shunday bor qizil tusdagisi. Isming nechik? Mening ismim Laysan. Laysan, mana bit. Shunday motor kunlaklar kelgansiz, rahmat bolam. Bek rahmat. Yashagingiz ko'nglimda do'stlar, har vaqt shulay. Bugun bizni zo'rlaganingiz uchun Xudoy taolo sizni minglata zo'rlasin. Albatta bu zo'r xiyol, o'sha sahnada bosib turuv chindan da ishondirilmay. Ammo lekin biz bilamiz, siz bizga kuch istab yashadingiz, ham Alloh bersa bu jirlarimizni biz davom etarmiz deb ishonasi kela. Ham endi bugun bek ko'p biyu kollektivlari qatnashacak bu konsertimizda. Siz endi ularga olqishlarni ko'proq jarlamisha beringiz yaraymi do'stlar. Chunki bugungi kunda o'sha konsertga ko'p kishi kuch soldi. Bek ko'p kishi. Ularni endi biz konsert davrida aytib ketarmiz, ammo yangidan Alla Duxova To'dis baletni chaqirib, eng motor jirlarimizning birisini sizga bugun bo'lay aytamiz. Yashagiz ko'nglimda. Yashagiz. Let's go.
Yüreğim şimdi tepkende, yatqa uğrunu yok bir tanda. Yaşamımның мәгънәсіле, тек seni gene davası canı var. Yüreğim şimdi tepkende, yatqa uğrunu yok bir tanda. Yaşamımның мәгънәсіле, тек seni gene davası canı var. Todas. Kreml. Ham qadrli tomoshachilar, Moskva. Rahmat do'stlar. Oh, malay, shashaklar. Yerib bilasizmi? Jarar edasiz. Do'stlar. Oy, bolaqaylarim, quyoshlarda kelgan bit. Oy. Rahmat endi. Oy, Alloh rahmat olsin joniqaylar. Bek zo'r rahmat. Konfet yo'q. Konfetni olib qoldilar qozonda. Shunga ko'ra g'ayiblamasiz, jorim. Ayiblamangiz. Rahmat yozing. Endi tilda so'rashlarga kerak bo'lar. Спускайтесь dilar. Oh, olinglar. Rahmat yozing. Bugun mening tag'in bir do'stlarim shu sahnada bosib turadilar. Ular endi Ufodan beri keldilar. Eng kuchli baraban sug'uvchilar, olqishlar. Butun Rossiyadagina tugul, butun dunyoda ular bek tanilgan. 100 yil orasida hali 3 kunlikni ular birinchi o'rinni yo'lab qaytdilar. Saudiya Arabiyadan do'stlar, olqishlar kerakdir. Splash bugun bizning bilan olqishlar Moskva sizning uchun. Барабанное шоу «Сплэш». Уважаемые зрители, вы сегодня тоже являетесь большой частью нашего шоу, нашего концерта, и нам очень интересно узнать ваше мнение по некоторым вопросам. Если у вас
возникают какие-то предложения, опять же, то вы смело можете отправлять. Именно поэтому сегодня впервые мы решили вести онлайн-связь между вами и нами, между залом и сценой. И прямо сейчас на экране появится телефонный номер, на который вы сможете отправлять свои смс, пожелания, какие-то вопросы, то, что вы хотите донести до Гузель, до нас. Ну а некоторые из них мы даже зачитаем и покажем на этом самом экране. Итак, пишите, фотографируйте, а также заливайте в соцсети и обязательно не забывайте ставить хэштег. Хэштег у нас сегодня очень простой. Гузель Уразова, слитно. Hozir endi bolalar turida jilag'ash. Mening bolalar bilan turganlar edi. Bilasizmi bugun mening yonga? Kreml sahnasi sizni kutdi, bolalarim. Turmuшу bizning ayami. Qizlarim deb ullarim deb yashi haratiyani. Qizlarim deb ullarim deb yashi haratiyani. Birgalab Moskva bilan Xudoyimning bo'lagi o'rsib to'ymas aziz bolar. Yaratib yashi bittaxatni ota-onalar. Mana ota-onalar, ayda mening bilan ketdik. Bolalar jib kelinglar. Kutib olgan baxtlikaylar, eng zo'r shodlik yuvonish. Ayda bizning bilan saf suyuning jimeshlari, bu sinargili quvonish. Moskvada voy, saf suyuning jimeshlari, salam qizlar, bu sinargili quvonish. 1, 2, 3 Xudoyimning bo'lagi o'rsib to'ymas aziz bolar. Yaratib Bravo Moskva! Ayda olg'a ketdi. Haydi. Birgalab davay. Lay. Uy! Quyoshlarim benim. Ayda pashka. Bolalarim. Nasl davomchilarim. Ullarimda qizlarimda eng zo'r bo'lishlarim. Ullarimda qizlarimda eng zo'r bo'lishlarim. Birgalab Moskva davay. Xudoyimning bo'lagi o'rsib to'ymas aziz bolar. Yaratib yashi bittaxatni ota-onalar. Birgalab Xudoyimning bo'lagi o'rsib to'ymas aziz bolar. Yaratib yashi bittaxatni ota-onalar. Farishtalar sizni saqlasin. Ayda qo'llarni ustga yetib salom bering ali Moskvaga. Lay. Oh, bizda bayram. Lay. Bolalar 3-4 poklon. Давай еще раз поклон. Гузель Уразова! Yardı saat Bolalar! Hem bolalar albatta. Yardı saat minganik. Jir bitib ketdi. Yara, давай tag'in 3-4 еще раз поклонимся. Потому что здесь так положено. Ну, теперь Ну все, bular sening bilan qo'ytayinda hozir barisida. Selfie. Do'stlar, uyalib o'tirmag'ingiz, menangiz yamaysiz. Sog'indim sizni borig'izni da. Гузель, sen bizdan ketarga oshiqmali. Буквально пару минут назад мы показали номер на экране, на который вы могли отправлять свои смс.
И за пару минут у нас уже столько сообщений пришло, поэтому давайте посмотрим на экран. С удовольствием. Почитаем вместе. У Кабалы Галя. О, вот. Все. Вы можете подумать, что это я отправил. Мы ничего не понимаем, но мы в восторге. Ну, мы действительно в восторге. Мы. Я вас люблю. Спасибо большое. Идем дальше, смотрим на экран. Минем яраткан жирым ромашкалар на бис. Это точно не ты? Куда уж без ромашек? Конечно, мы споем сегодня песню. Алла берса, смотрим дальше на экран. Ты зачитаешь или я зачитаю? Попробуйте. Güzel Ildar, siz estradının eng matur pari, sıqlanamiz sizga bayram bilan alda zo'r o'ngishlar tilaymiz. Shamukovlar ham Kamayevlar oilalari. Rahmat, Allah bizning bilan umr bo'yi. Rahmat, jonim. Birinchi marta o'tiralar. Ayyo. Shundoq SMS yozib yuborganda. O'lgurlar. Ketdik Alg'ataba. Siz что, Радик Юлякшин, Белин, подружились уже? Я не без Судя по слов не смеху, могу. 55 человек отправляет смс. Ну, не шайдасың. Радик бүгін келді. Ketdik Alg'ataba. Очень хотим услышать песню «Ромашкалар». Кім төземсіз оғанда жоғаттым. Я вообще не ни при думала, чем. что это Максим. Я ни при чем. Я Но уже я тоже знаю, хочу что это услышать эту Максим. песню. Да ты что, Максим? И ты туда же. Ketdik Alg'ataba qaraymiz. Esanmisiz? Biz bugun keldik Podmoskovyedan. Erimning ismi Ivan. То есть еще раз кто и Сен кто. бұнда ма? Келелі бұнда, біліп тұр. Ул безнең татарчаны бөтенләй аңламый. Сен киләле монда дисең. Ул сезнең ромашкалар җырын бик ярата. Шул җыр аркасында безне алып килде. Зинхар җырламыз. Алайса башка алып килми. Фаягыл. Вот это конкретный Иван бу. Ромашкалар кирәк миңа. Иван, ты где? Родной, любимый. Я ради тебя высоко спою жирно. Спасибо, давайте поаплодируем Ивану. Молодец, слушай, татарский Иван, сразу. где бы ты ни сидел, честно. Куда я? Еще одно сообщение. Biz konsertga Surgutdan keldik. Zo'r salom sizga. Abashevlar Surgut, salom. Привет, Сургут! Рахмет, достар, сургуттар. Мында икәнен белә идек. Тағы бармы? Барма тагын. Тагын ромашкалар. А, это спам, я понял. Это как вот в Инстаграме бывает, там, я с ребенком зарабатываю 20 тысяч рублей, вот ну что-то наподобие, да? Дегеләр менә. Я устала уже дип җибәрәләр. Радик Юлякшин белән подружились уже дигән тагын. Мин терлекләрне, сыерларны, сарыкларны калдырып авылдан килдем. Бу серьезный Это уже хатын бу. серьезно, достар. Их сезгә кушылып рәхәтләнеп җырлап утырам. Нижгар якларыннан сәлам. От души. Вот это миникләр. Менә шундый Обожаю. хатын килеп басты күз алдына. Молодец. Вообще. Нижгар. Мында бөтен Нижгар мында инде. Хайве. Мында барсы да язсалар да шулай. Үзебезнең казылык. Все по-своему. Аллаһка шөкер. Какой сыер, какой сарык мындаймы? Когда ромашкалар. Я попрошу внимания на экран, там опять Ромашкалар появился. Беләсез бу җырны нишләдегез сез? Ромашкалар җырын бик каты ишетмәклибез. Йырлагыз, давай. Давай. Йырлай, сүлибез дә сүлибез, атуса, Ну, сүлибез дә слушай, ну булай сүлибез. булгач, заряжай. Йырлатабызмы? Ромашки! Киттек! Давай бергәләп. Ромашкалар сөю шәшәге ул, мәхәббәтне сүзсез аңлата. Мәңге җавап эзли бер сорауга, яратмыйдыр бәлки ярата. Мәңге җавап эзли бер
Гузель Уразова, Ромашкалар. Һәм Казан бию ансамблі. Һәм миллион чәчәк бирүчеләр. Бәлкәм, рәхмәт балам. Зур рәхмәт. Дуслар, без алкышлык сәхнәгә менүчеләргә дә кирәк безнең сәламнарыбыз. Рәхмәт балам. Исәнмесез? О, сез корзиннары белән алып килгәнсез. Ромашкалар, рәхмәт яусын. Исемегез? Венера. Венера җаным, рәхмәт яусын. Каян таптыгыз әле хәзер ромашка кыш бит әле? Соң ул Иванның хатыныдыр. Точно. О, авырлыгы. Рәхмәт яусын сезгә. Анда куйсам буламы? Рәхмәт. Иван, рәхмәт килеп җитте чәчәгең. Балакай. Исәнмесез? Исәнмесез? Даже убышты. Ярамай? Ярый. Дамы. Қатыным Лилем камерада чире. Қазір әнеге сәлемет мәклим қатыным бик яратам. Лилия исемле. Сәлам зур итеп. Менеп җитте. Все нормально. Прямо сейчас на сцене произойдет нечто интересное. Чөнки Гүзәл үзенең туган көнендә сезгә сюрпризлар әзерләде. Дуслар, сүзнең нәрсә турында барганлыгын чамалыйсыздыр. Дәүләт Кремль сарае сәхнәсендә рус эстрадасының танылган җырчысы Сагдиана. Друзья, встречайте на сцене. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, моя дорогая. Я хочу тебя поздравить. Я радуюсь сегодня за тебя, за то, что я вижу полный зал. Вы знаете, это огромное счастье для артиста. Это самое важное, что сегодня пришли к тебе твои зрители, твои слушатели, которые хотят тебя слышать, видеть. Это очень важно. Сегодня Кремль. Мы споем эту песню для вас. Нигә генә дигән Я җырыбызны. очень рада. Рәхмәт, дуслар. Ишетми. Нишлим икән һаман сине оныта алмыйм. Бер ничектә күңелемне юата алмыйм. Нишлим икән кая барыйм, кая китим. Сер йомгагын кемгә генә икән сүтим. Нигә булай булды икән? Нигә генә сөю гөле сулады икән? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтне? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Почему так вышло, ты мне подскажи? Кто виноват в потере столь большой любви? Как жить теперь, как быть теперь с душой моей? Ведь не могу забыть, когда была твоей. Зачем же так, зачем все так, я не пойму. И почему увял твоей любви цветок? Кто виноват, внутри кричу. Я возвращаюсь с запада на восток. Кто виноват, внутри кричу. Я возвращаюсь с запада
Сагдиана! Гузель Уразова, прекрасная, поздравляю. От души все аплодисменты для прекрасной Сагдианы. Спасибо большое, спасибо. Заслуженный академический ансамбль танца Дагестана «Лезгинка». А как женщины визжат! Ах, ничего шады, хатын кызларга. Дуслар, bizning Гүзел Уразованың
15 еллык иҗатына багышланган концертыбыз алга таба дәвам итә. Барысы да бәйрәмчә, концерт, сез, сәхнә, кайфләр. Продолжим наш праздничный концерт, потому что артистов, которые хотят выйти на эту сцену, очень много. Гүзәлне тәбрикләргә диеп без татар эстрадасының иң шәп җырчыларын монда алып килдек һәм алар берәм-берәм чыгып, аны әлеге зур бәйрәме белән тәбрикләрләр. Что ж, на сцене любимица многих Ильсия Бадретдинова. Ильсия Бадретдинова Кремль сәхнәсендә. Hayırlı kış Moskov, Moskov bitu. Uziltəsə yaxın sular, olaya qaldı durması diye. Şahlansalar düşmanların bulması diye. Ümidimizse tuğanlar, o bezleke tügeli diye. Seygen keşen gitse utaş kümeli diye. Var kışını jayıp tarafas, bir yağılıp durgan yağılmaz. Alga atla, bir güne kilmiş jirge yaz. Var kışını jayıp tarafas, bir yağılıp durgan yağılmaz. Yollarda yığılılar şiir, ağır girip duruları, Ayğaq yoldan duratlap baruları. Kuzili degen duslar, duz tügel, taşlap gitken yarlar şidyar. Dereye galgaş duralsam ümidim var. Belki bir galebe var kışını jayıp tarafas, bir yağılıp durgan yağılmaz. Alga atla, bir güne kilmiş jirge yaz. Var kışını jayıp tarafas, bir yağılıp durgan yağılmaz. Alga atla, bir güne kilmiş jirge yaz. İtağım bir taptı. Var kışını jayıp tarafas, tarafas, bir yağılıp durgan yağılmaz. Alga atla, bir güne kilmiş jirge yaz. Soңғы тапқыр бүгінге бар күшіңе жиып тарапас, бір yağılıp durgan yağılmaz. Alga atla, bir güne kilmiş jirge yaz. Bir güne kilmiş jirge yaz. Bir güne kilmiş jirge yaz. Allah'ın rahmeti yağsın Moskov. Eymi? Ой, rahmet sizge. Allah'ın rahmeti yağsın. Hayırlı kişiler Moskov. Ah, men aytам. Urazlığına aytам әлі. Konser başlanırga 1 minut kaldı deyip ilan ettiler. Yürek
Düp tibe men aytam bu güzel narsalar uylab turam ekan balkayım sahna ortimda. Чынлап та татар җырчылары Мәскәүгә Кремль сарайына килеп концерт кую бу бик зур батырчылык, бик зур талант таләп итә торган нәрсә бит инде. Сокланам, хөрмәт итәм, яратам. Мен әлбәттә иң беренче чиратта аны шушы матур бәйрәме белән тәбрик итәм. Озак еллар Илдары белән янәшә, тормышта, хезмәттә, иҗатта дөбердәтеп кайнап, кемнәргәдер үрнәк булып, калганнарының ачуын китереп, озак иттереп яшәргә насыйп булсын иде. Сәхнәнең түрләрендә. Не зря я вспомнил про подарки. Вот интересно, а что муж подарил Гузель? Ну, собирается подарить нам на день рождения. Я просто хотел как-то подсмотреть идею подарка, потому что у моей жены скоро день рождения. Вот, а то она каждый год шубу просит. Ну а зачем ей столько шуб? Ну, я не пробовал, не дарил. Әбәу. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы бик күпләрегез өчен шулай ук бүләк булачак. Итак, его обожают все женщины Татарстана, Башкортостана, Москвы и не только. Сәхнәдә Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Айдар Галимов һәм Гүзәл Уразова. Эксклюзив! Я не слышу вас. Ничек ташлап китим, ничек ялгыз итим, сөн буенда үскән талларны. Агач ишмәләрдә, белмим нишләргә дә, ташлап китә алмамаларны. Китсәм туган яктан, читтә бәхет тапмам, яшәрнең гел җанны телгәләп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, ваемнарым белән бергәләп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, ваемнарым белән бергәләп. Yıllaşırlar indi, jırlaşırlar indi, min tallarga tuğan diyerlik. Eğer gitsem alar, yenkiler dallar, gitecekler miğa yere. Gitsem tuğan yaktan, çitte bäxet tapmam, yaşarnın gel canlı tilgәләп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, ваемнарым белән бергәләп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, ваемнарым белән бергәләп. Тулып үскән шушы җирнең мин бер кошы, китәргә дип канат кагына. Кайгы шатлыкларым, шатлык сагышларым, җибәрмәсләр туган ягымнан. Китсәм туган яктан, читтә бәхет тапмам, яшәрнең гел җанны телгәләп. Җырлыйм туган
Гүзәл Уразова. Айдар Галимов. Достар, bu benim xayolim turmushga oshdi. 15 yil xayollangan duet bugun birinchi topqir o'sha sahnadan yang'iradi. Durustini aytdim, Aydar. Гүзәл, рахмат. Беренчедән, шунда һәр вакыт хөрмәт белән шундый хөрмәтле мөнәсәбәтең өчен рәхмәт, шушы җырны хәтергә төшергәнең өчен, шушы җырны сайлаганың өчен хәтерләсәм, дөрес хәтерләсәм, әтиемнең дә яраткан җыры дип Минем әтиемнең. Җырлыйм туган якта Роберт Аба Миңнуллин шигыре, Илгиз Абай Закиров көе, үлмәс җырларның берсе. Дөресен әйткәндә, мин чынлапта беренче тапкыр Гүзәл белән дуэт белән сәхнәгә чыктым. Миңа бик ошады. Әгәр дә Витасның бүген килә алмый икән белгән булсам, теге җырда уже чыгадыр идем. Бик ошый миңа ул җырда. Исән булып кем белә. Гүзәл Дускаем. Мэтр нашей эстрады. Айдар Галимов. Рахмат, Гүзәл. Гүзәл Уразова. От души. Яратам. Гүзәл, рахмат. Чынлапта шундый тырыш булганың өчен, җырларны җиренә җиткереп, йөрәктән башкара белгәнең өчен, сайылы белгәнең өчен. Зур җаваплылык әлбәттә Гүзәлгә. Менә мин әле генә килдем Измайлова концертлар залыннан. Анда инде Альфия Абзалова фестивале, аның фонды фестивале, аны искә алу. Альфия Абзаловалар, Хания Фәрхиләрнең эшен дәвам итү, менә Гүзәлнең җилкәсендә уйлап карасаң, зур җаваплылык. Шуны күтәрергә язсын. Аның өчен сәламәтлек кирәк, һәм илләр тыныч булу кирәк. Тырышлыгы һәм таланты Гүзәлнең җитәрлек. Рәхмәт, Москва. Киләсе чыршыганнарым китен. Амин. Мин белмим, Айдарга шатландырганмы, чәчәккәме, сиңамы, концерткамы. Рәхмәт, Мәскәү! Кызлар, инде утырасыздыр. Ә кем чыгыр икән хәзер сәхнәгә? Кем котлар икән Гүзәлне дип? Бер секундтан беләчәкбез. Итак, уже можно начинать аплодировать. На сцене две очаровательные девушки. Победитель телевизионного проекта «Голос», заслуженная артистка Республики Татарстан Дина Гарипова И Гузель Уразова. Встречайте. Сквозь огни всех миров, сквозь миллионы дорог я иду столько дней, чтобы ты найти меня смог. Ты узнаешь меня по своим приметам, ты увидишь, что мы с тобой с одной планеты и будем вместе 300 лет. В расстоянии смысла нет. Смотри, внутри меня ответ. Я твой пятый элемент. Я твой пятый элемент. Сквозь чужие глаза ты тоже ищешь меня. Это жизнь серых дней, снова мимо пройдя. Но ты узнаешь меня, расскажешь все секреты. Теперь ты видишь, что мы с тобой с одной планеты и будем вместе 300 лет. В расстоянии смысла нет. Смотри, внутри меня ответ. Я твой пятый элемент. Я твой пятый элемент.
И все аплодисменты. Моя самая любимая песня. Бекзор рахмат сиңа. Сиңа бик зур рахмат, жаным. Үзебезнең кыз бит әле. Я тебя поздравляю с этим замечательным большим концертом. Я знаю, что... Ой, вы к нам? Я знаю, что организовать концерт в Кремле на этой легендарной сцене – это огромный труд, это требует огромных сил. И я поздравляю, что все удалось, что зрители собрались, что песни звучат. И мне очень приятно, что я сегодня здесь. Вот у нас получился такой дуэт. Впервые, между прочим, это дебют. Спасибо вам большое, спасибо за то, что выбрала мою песню. Я очень счастлива. Обожаю. Ну, браво! Москва! Спасибо большое! Она просто чудо. Обожаю ее песни саму. Тоже такой же старательный человек, поэтому все аплодисменты Дина Гарипова сегодня. Итәгатьле, мөләем, тыйнак һәм бик талантлы Дина Гарипова. Ә хәзер менә сәхнәгә чыгачак җырчы. Ул менә сәхнә минеке дип бүген горурланып йөри, шатланып йөри һәм үзен сәхнәдә ул бик иркен хис итә. Судагы балык сыман менә. Настолько свободно, как Зарипов на льду. Шуның хәтле иркен хис итә үзен рингта Хабиб сыман. Юк, хәтта беләсеңме ничек? Шуның хәтле иркен. Башкортстан җырчылары Татарстанда сыман. Настолько свободно, как Сафарова в Инстаграм. Настолько свободно, как Максим на Первом канале. О, настолько свободно, как муж Гузель Уразовой. Почему как? Он и есть муж Гузель Уразовой. Шуңа күрә ул бүген шулай ук әлеге сәхнәнең хуҗасы. Һәм без аны көчле алкышлар белән бирегә чакырып чыгарырга әзер. Кремль куя сезнең алкышлар. Сәхнәдә Илдар Хакимов. Сагынып яна йөрәк, очрашабыз ник сирәк. Яшәр өчен миңа бары син кирәк. Сиңа барыр юлымда үсә куе тал тирәк. Адаштырмас өчен юлда миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Сез генә кирәк. Сәлам килә үзең юк, өзелә шуңа үзәк. Серләремне сөйләр өчен миңа бары син кирәк. Яратулы караштан гөлләр үсә тизрәк. Иң матурын бирер өчен миңа бары син кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Мең төрле газапларны сыйдыра бит бер йөрәк. Иң бәхетле булыр өчен миңа син генә кирәк. Дусларым, сез кирәк безгә.
Yugurib mener idim Taulары biyigirek Şunda derge mener için Mina bar sin kirek Ağır şaklar kelgende Bulurman sina tirek Sınavlarını uzar için Mina bar sin kirek Men türlü gazaplarını Sıydıra bir yürek İnde ketli bulur için Mina seni giden kirek Men türlü gazaplarını Saydıra bir yürek İnde ketli bulur için Mina seni giden kirek Рахмат Мәскәү, рахмат жүрек майларым. Рахмат дос, шыннан да инде менә шулай безне хөрмәт иткән өчен, безне чын күңелдән яраткан өчен сезгә зур рахмат. Шушы Кремль залларын тутырып килгән өчен. Әлбәттә, дуслар, сезнең эчкерсез, саф мәхәббәтегез, халык мәхәббәте безнең өчен иң кадерлесе. Шуңа күрә бик күп еллар шулай мәхәббәттә яшәргә язсын, дусларым. Һәм дә инде сөеклем белән яраткан җырларыбызның берсен сезгә багышлап китәсебез килә. Яшәгез мәхәббәттә, Мәскәүләрем, Мишгәрләрем, Мәскәүләр, Уфалар, Казаннар, барыгыз да бергәләп. Дигән бу сүзгә сыйган бар җиһан Без бит иркән бу дөньяга бәхеткә туган Әйтә торган сүзләрем бар тик сиңа гына Сабыр итеп бүлдермичә тик тыңла гына Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Яшәргә язсын гомергә Җан яратам ярлары белән бергә гомергә Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Ай, Мәскәү!
canım. İldar Hakimov. Güzel. Жүрек байым менен. Muhammedjanovlar oilasi. Ой, достарым, туғандарым. Rahmat Ildar, dostum. Teşekkürler güzelge. Şokolad falan mı bulsa mına? Rahmat Moskva! Siz super! Rahmat Moskva. Rahmat jonuqaylarim. Shuningda biz bu konsertni 15 yil kutdik. Jonim senga rahmat. Sen har vaqt nende og'irliklar bo'lsa da yanashamda bo'lding. Tuzding, har vaqt to'g'ri yo'lni ko'rsatding. Bizning bolalarimiz uchun senga zo'r rahmat. Rahmat atiyanilar bizga. Bizning shu 15 yil uyda bolalarimiz bilan kutib turganlar uchun. Rahmat yo'sin sizga kelganingiz uchun do'stlar. Siz bo'lmasangiz bu dunyoda bizning jırlar kishilari bizda bo'lmasa, bizning tomoshachilarimiz siz bo'lganga bizga shunday kuch istab yasharga dard berib, to'liq zallar bilan qarshi olganingiz uchun biz tog'i da yashaysi kela boshlaydi do'stlar. Shu rahmat sizga. Ikki qopqodi tatar qizi bilan tatar yigitining ijodina betaraf bo'lmisha, shu Kreml xatlim saroylarni to'tirib kelganingiz uchun bosh yeymiz sizning oldingizda. Munda tugul. Birgalab beygala do'stlar. Sahnalarda O'zimizcha, tatarcha, misharcha. Yaxshi yaxshi do'stlar. Basma seyne bas,
До новых встреч, друзья!